Бүген biz sizga yolg'on сөйләү Rabbi алдында җирәнгеч дигән тапшыру тәкъдим итәбез. Халкыбызның борынгыдан ук килгән мәкальләре булай ди. Ялган белән дөнья гизәрсең, кире кайта алмассың. Ялган уят китерер, дөрөслек куәт китерер. Ялган сөйләсәң тотылырсың, дөрес сөйләсәң котылырсың. Ялган сүзне дөресләү таш ватудан авыррак. Ялган да, ялганчы да бер кемгә дә охшамый. Әгәр берәүнең ялганы ачылса, андый кешенең башкалар алдында шунда ук дәрәҗәсе төшә, абруе кәми. Моннан соң сөйләнәчәк сүзләрен дә ышаныч белән кабул итүе авыр. Мин моны юри генә, шаярып кына әйттем бит дип аклануы да аның гаебен юып бетерә алмаячак. Ялган кешеләргә дә, ялганчының үзенә дә зыяннан башка нәрсә китерми. Ишеткәнегез бармы? Бер көтүче малай юри генә "Коткарыгыз, бүре бар!" дип кычкырып, бөтен авыл халкын җыйган. Ә инде икенче вакыт, көтүгә чынлап та бүреләр һөҗүм иткәч, малай ярдәм сорап күпме генә кычкырса да, аны коткарырга бер кем дә йөгереп килмәгән. Ялганчының өе янган, берәү дә ышанмаган. Бер ялган сөйләсәң, 9 дөресеңә дә ышанмаслар, ди борынгылар. Мәгърифәтче Каюм Насрый. Ялганчылык белән аты чыккан кеше һәр никадәр тугры сүз әйтсә дә ышандырмыйдыр. Бер мәртәбә ялганчылыгың сизелсә, чын сүзеңә дә ышанмас булырлар, дип кисәтә. Ялганчыны без яратмыйбыз. Ә үзебез һәр вакыт дөресне генә сөйлибезме соң? Изге язмалар бу сорауга булай дип җавап бирә. Адәм уллары арасында тугрылар бетте. Һәр кем үз якынына ялган сөйли. Пәйгамбәр Дауд аша Ходай әйтә: "Һәр кеше ялган." Эй адәм уллары, чынлап дөреслекне сөйлисезме һәм гадел хөкем итәсезме? Күңелегездә канунсызлык кыласыз, кулларыгыз җирдә дөрессезлек күрәләр. Дөрессезлекләре кирлекләреннән чыга, йөрәкләрендә төрле уйлар йөри. Бар нәрсәдән көлгәннәр, ачу белән гайбәт таратканнар, тәкәбберләнеп сөйләшкәннәр, авызларын күккә күтәргәннәр, телләре җиргә җәелгән. Канунга каршычы Алладан куркуны күзләре алдында тотмый, авызындагы сүзләре ялган һәм хәйләкәрлек. Әгәр берәрсе минем гомеремдә дә ялган сүз сөйләгәнем юк дисә, ул ялганчы. Димәк, ул бәндә үзе әйткән сүзләрен әле бер кайчанда игътибар белән тыңлап карамаган. Ягъни авызы ни сөйләгәнен колагы ишетми. Чыннан да, бәләкәйдән үк ялган безнең каныбызга шул хәтле сеңгән ки, аннан башка без бер генә көндә яши алмыйбыз. Бу бит ялган лабаса дигән уй безнең башыбызга да кирип чыкмый. Күптән күрмәгән дусыбызны очраткач, "О, сине 100 ел күргән юк бит инде", дибез. "Хәлең ничек?" дигән сорауга, "Яхшы" дип алдыйбыз. Ә үзебез хәлебезнең бик үк шәптән түгел икәнен яхшы беләбез. Еш кына "Ярый, ярый" дибез. Ә үзебез кушылганны үтәмибез. Ярыйның капчыгы тулмый ул дибез. Салып кайтырга яраткан ирен хатын, "Синең бер генә аяк көнеңдә юк" дип әрли. Ә ир үзенең ялкау хатынына, "Синең табак савытларыңның бер кайчанда юылганы юк" ди. Бер тиен дә акчам калмады. Кайчан пенсия китерерләр инде, дибез. Ә үзебезнең мендәр астында әле байтак кына шыгырдап торган эре-эре акчалар ята. Врач янында, балакаем, бер генә ортмаган җирем дә юк инде", дибез. Елаган яки тавышланган балага, "Тавышланма, әнә, үй артында бабай йөри. Капчыгына салыр да алып китәр", дип ялганлыйбыз. Кайберәүләр, шул ялган буламы ни? Аның шаклыгына", дияр бәлки. Изге Аллаһы каршында кечкенә генә ялган да зур гынах һәм изге язмалар кисәтә. Аллаһы хузурына бер нинди пычраклык һәм кечкенә генә гынах та кермәс. Ялганчы телне Раббы нәфрәт итә. Ялган сөйләү Раббы алдында җирәнгештер, дип укыйбыз Сөләйманның гыйбрәтле сүзләр китабыннан. "Улым, ыштаныңны кем чылатты?" дип сорыйбыз баладан. Бала җавап биреп өлгергәнче, без аны ялган юлга борырга ашыгабыз. "Карт әтәң чылаттымы?" Бала аптырап карт әтәсенә карый. Ә без дәвам итәбез. "Ох, сине карт әтәсе, нигә син минем улымның ыштанын чылаттың? Тәтәт сине, тәтәт!" Вөҗдан газабыннан һәм җәзадан качып калу дәресен бала бик тиз үзләштерә. Икенче мәртәбә шуңа охшаш очракта әле теле дә ачылырга өлгермәгән бала ярамаган эш эшләү белән үк үзе шунда ук кемгәдер төртеп күрсәтеп,
гаепне тизрәк аның өстенә аударып, котылып калырга ашыга. Баланың мондый тапкырлыгы безне сөендерә, шаркылдап көләбез. Ә инде еллар үткәч, үсеп җиткән улының ялганын тоткан ана күз яшьләре белән әрнеп, "Кем сине шулай алдашырга өйрәтте?" ди. Менә шулай. Ни чәчсәң, шуны урырсың, ди халык мәкаләдә. Ә изге язмалар ялган чәчкән бәла урып алыр ди. Әйе, ялганның бик кечкенә орлыклары да үсеп җитеп, бик күп ачы җимешләр китерәләр. Дауд пәйгамбәр гөнаһның йогышлы шир кебек нәселдән нәселгә күчүен бик яхшы күрсәткән. Гөнаһлылар тумыштан ук кире чигенделәр, корсактан ук саташтылар, ялган сөйләделәр. Чөнки мин анамда яралганда ук гөнаһлы, һәм анам мине гөнаһлы көе тудырган шул. Әйүп пәйгамбәр ялганның телдән генә түгел, күңел түреннән үк чыгуы турында яза. Бузык кеше явызлык яралдырып ялган тудырды. Аның карыны дөрессезлек әзерли. Бер кеше үзенең басуында кавын үстерә. Кавыннар өлгереп җиткәч, хуҗа һәр төн 1-2 кавынның югалуын белеп ала. Каракны туктатыр өчен бер кавын агуланган дип язып элеп куя. Моннан соңгы 2нче һәм 3нче төннәрне бер генә кавын да югалмый. Хуҗа, ниһаять, әмәлен таптым, каракны туктаттым дип сөенә. Ләкин 3нче көнне иртән басуына барса, үзенең язуы төзәтеп куелганын күрә. 2 кавын агуланган. Әйе, кечкенә генә ялган башта зыянсыз тоелырга мөмкин. Ләкин һәр гөнаһ кебек үк ялган да иртәме соңмы үзенең агылы җимешләрен хуҗасына кайтарачак. Халык акылының асыл инҗиләре. Ялган әйтеп файда тапсаң, сыгыннан зарар табарсың дисә, изге язмаларда ялган тел белән ирешелгән хәзинә бик тиз юк булыр. Ул аның үзен дә үлемгә дучар итәр дилә. Кайчакта без үзебезне, менә мин ул кешегә ничек дөресен әйтим инде, әгәр ул моны белсә, кайгысыннан чирләп егылачак бит дип аклыйбыз. Я булмаса, яман шиш белән авыручыга ничек инде аның озакламый үләчәген әйтәсең диләр. Әйе, еш кына хакыйкать ачы, ә ялган татлы була. Мондый һәм шуңа охшаш очракларда, ягъни якыныңа авырлык китермәс өчен, җавапны бигрәк тә уйлап бирергә кирәк. 9 кат уйла, 1 кат әйт дип юкка гына әйтмиләр. Аллаһыдан акыл сорап, Ходаем, син беләсең, мин ялган сөйләп сине рәнҗетергә теләмим. Ярдәм ит миңа, ничек җавап бирем дип күңелегездән дуга кылыгыз. Гөнаһка кирергә теләмәүчеләрне Ходай ярата. Ул аларның ихлас ялваруларын ишетеп, шунда ук аларга җавап бирәчәк. Һәр очракта да инәлеп дәшүчеләрнең күңеленә үзе җавап сала. Дәшми калыргамы? Әллә зирәклек белән дөресен әйтергәме? Изге рух сезгә моны үзе белгертер. Бик күп усаллыклар ва яманлыклар ялганнан туадыр. Хәйлә, зулым, гаделсезлек, дошманлык, тынычсызлык кебек нәрсәләр һәммәсе дә ялганлашудан чыккан зарарлы эшләрдер. Бу гөнаһлар бер-берсенә беркеп, бик тату яшиләр. Ялган белән яла бер арбада йөриләр ди халык мәкаләдә. Хәйләкәр алдакчы кеше турында изге язмалар булай ди. Яман кеше, хәйләкәр алдакчы кеше үзенең авызыннан ялган сибеп йөрер, күзләрен чилт-милт йомгалар, аякларын әрле-бирле айкар, бармаклары белән ишарәләп сөйләр. Күңелендә мәкер булыр. Шуңа күрә аның хәлакәте дә кисәктән булыр. Ул аны көтмәгәндә бәреп егар, котылуга юл калдырмас. Хөкем барышында ялган шаһидлек кылуда гөнаһ. Ялган сөйләүче кеше башкаларны алдарга мөмкин, ләкин ул Аллаһыны алдый алмый. Изге язмалар аша Ходай әйтә: "Якыныңа каршы ялган шаһидлек итмә, алдашып сөйләмә. Ул миңа нәрсә эшләгән булса, мин дә аңа шуны ук эшлим, аның кылган эшенә муафик җавап бирәм" димә. Ялган шаһид һәм ялган сөйләүче җәзаларын алмый калмаслар. Ялган шаһид һәлак булыр. Кешеләр сөйләшәк һәр сүзләре өчен кыямәт көнендә җавап бирәчәкләр. Шуңа күрә телебез әйткәнне колагыбыз һәр чак ишетсә иде. Ялган сөйләмәс өчен шаярып сөйләгәндә дә сак булырга кирәк.
Уйнап сөйләсәң дә уйлап сөйлә дип кисәтә борынгылар. Аллаһы каршында пычрак һәм җирәнгеч булган ялганга кеше каян өйрәнгән соң? Бу сорауга Яхья пәйгамбәр аша Аллаһы үзе җавап бирә. Иблис баштан ук кеше үтерүче иде һәм хакыйкатьне тотмады, чөнки аңарда хакыйкать юк. Ул ялган сөйләгән вакытта үзенекен сөйли, чөнки ул ялганчы һәм ялган атасы. Әйе, ялган сөйләргә кешеләрне Иблис өйрәтә. Оҗмах бакчасында Аллаһы беренче кешеләргә тулы ирек куя. Төрле агачларның җимешләрен ашап, бөтен тирлек һәм хайваннарга хуҗа булып, Аллаһының үзе белән аралашып, рәхәтләнеп яшиләр алар. Тик бер генә агачның җимешен ашамаска куша Ходай, югыйсә үләрсез дип кисәтә. Иблис килә дә: "Үлмисез, ашагыз, сез Алла кебек булырсыз" дип аларны алдый. Бүген дә Иблис һәм аның хезмәтчеләре кешеләрне ялган сөйләп, хәйлә-мәкер корып, изге Аллаһны рәнҗетергә, аннан мөмкин кадәр ераккарак сөйрәргә һәм һәлак итәргә телиләр. Иблис изге язмаларны яхшы белә. Оста ялганчы дөрес сүз эченә генә ялган кушар ди халык. Иблис нәкъ шулай эшли дә. Ул хәтта үзе яктылык фәрештәсе кыяфәтенә кереп, кешеләрне алдап өйрәтә. Үзенең ялган пәйгамбәрләрен җибәрә. Ялган пәйгамбәрләрне җимешләренә карап танырсыз. Изге язмаларда иман итүче бер ир белән хатын турында гыйбрәтле хәл тасвирлана. Алар үзләренең җирләрен сатып, шул акчаны гыйбадәтханәгә бирмәкче булалар. Җирне саткач, ире хатының ризалыгы белән сату бәясенең бер өлешен яшереп калдыра, калганын гыйбадәтханәгә китерә. Мәхәллә башлыгы аңа: "Ни өчен син изге рухка ялган сөйләү һәм җир бәясенең бер өлешен яшереп калдыру фикерен үзеңнең йөрәгеңә салырга шайтанга ирек бирдең? Син кешеләргә түгел, бәлки Аллага ялганладың", ди. Бу сүзләрне ишеткәч, теге ир хушсыз яла һәм җан бирә. Аны алып чыгып китәләр. Бераздан булган хәлне белмичә, аның хатыны килә. Ул да ир белән сүз беркеткәнчә, "Җиребезне фәлән хакка саттык" дип ялганлый. Хатын да шундук егылып җан бирә. Әйе, бу бик күптән булган гыйбрәтле вакыйга. Һәр ялган шундый җәзага лаек. Ләкин без көндә ялганлавыбызны дәвам итәбез. Селкенмибез дә. Аяз көнне яшен дә сукмый. Һаман Аллаһының сабырлыгын сынайбыз. Пәйгамбәр Дауд Аллаһыга булай дип дугалар кылган: "Ялганны сөймим һәм җирәнәм, синең кануныңны исә бик яратам. Ялган сүзләр әйтергә күңелемне авыштыра күрмә. Алдашуны һәм ялган сүзләрне миннән читләштер. Авызымны сакландыр, телемне дә тыелдыр." Безгә дә ялган сүзләребез өчен Аллаһыдан гафу үтенеп, аның мәрхәмәтен сорарга кирәк. Әгәр берәр кешегә ялганлаганбыз икән, аннан да гафу үтенергә куша Ходай. Бәлки, бу безне кимсетә, кешеләр алдында уятка һәм хурлыкка төшерә торгандыр. Ләкин гөнаһны нәфрәт итүгә бу беренче адым булыр.